Орбита буенча хәрәкәт. Борынгы заманнардан ук кешеләр үзләрен әйләндереп алган дөньяның төзелеше турында уйлана. Һәр мәдәнияттә дә бу аңлашыла һәм үзенчә чагыла. Ләкин күпчелек өчен безнең дөнья яссы булып күренә. Борынгы кешеләр күк җисемнәре җир тирәли хәрәкәт итә дип уйлыйлар. Телескоп уйлап табылганнан соң кешеләр галәм турында тулы һәм реаль күз аллый башлыйлар. Элек кешеләр озак вакытлар дәвамында җир хәрәкәтчән түгел, ә кояш җир тирәли хәрәкәт итә дип исәпләсәләр, Коперник, Кеплер һәм Галилей чорларыннан башлап җир тирәли кояш әйләнми, ә киресенчә җир кояш тирәли әйләнә дип фаразлыйлар. Заманча космология барлыкка килү гасыры дип атарга мөмкин булган 20-нче йөздә генә кешелек дөньясы галәм һәм космос турында күп кенә серләрне ачалган. Мәсәлән, борынгы кешеләр алма зурлыгындагы утлы диск булып күренгән кояшның үз орбитасында Вега йолдызына таба сәгатенә 720 мең чакрымнан артык тизлек белән хәрәкәт итүен ачыклый алалар. Ул Solar Apex дип атала. Планеталарның бөтен системасы шул исәптән җирдә кояш белән бергә хәрәкәт итә. Җир үзе бер юлы берничә хәрәкәттә катнаша. Ул үз күчәре тирәли, кояш тирәли һәм кояш системасы белән бергә галактика массалары үзәге тирәсендә, ягъни йолдызлар системасында әйләнә. Аларның берсе кояш булып тора. Бәлки, бу сезне гаҗәпләндерер, ләкин бу хакта изге Коръәндә әлеге күренешләрнең фәнни ачышларына кадәр әйтелә. Ясин сүрәсенең 38-нче аятында булай диелә: Кояш үзе өчен билгеләнгән урынында орбитасында йөзә. Менә бу бөекнең һәм һәр нәрсәне белүченең тәкъдире. Шулай ук Ясин сүрәсенең 40-нчы аятында түбәндәге юллар да бар. Кояшның айны куып җитүе тиеш түгел. Төн дә көнне узып китми, һәр берсе күктә йөзеп йөри. Аның белән бергә Әл-Анбия сүрәсенең 33-нчы аятында әйтелә: Ул шундый зат ки, төнне, көнне, кояшны һәм айны яралтты. Алар һәммәсе дә бер күктә йөзәләр. Күргәнебезчә барлык аятларда да кояш, ай һәм башка күк җисемнәренең үзләренең орбитасында хәрәкәт итүе турында искә төшерү бар. Бу очраклы рәвештәме? Әллә космосны хәзерге кешелек дөньясына караганда күбрәк белгән акыллы даһи авторның язмасымы? Саффат сүрәсенең 5-нче аятында язылганнар да кызыклы булырга мөмкин. Күкләрнең, җирнең һәм икесе арасындагыларның Раббысы, мәшрикларның да Раббысы. Игътибар итегез, монда мәшрикларның да Раббысы дигән гыйбарә бар. Ягъни аят безгә кояш чыгу ноктасы бердән-бер булырга мөмкин түгел дип күрсәтә. Һичшиксез, борынгы заманнардагы кебек үк бүген дә кешеләр бер төрле күренешне күзәтә алалар. Һәр көнне иртән кояш шафак сызыгы артыннан чыга, аннары кичен яңадан аның артына бата. Ләкин бу кояш чыгу, бату галәмнең иксез-чиксез киңлекләренең төрле нокталарында була, чөнки бөтен җисемнәр билгеле бер орбита буенча бара. Җирнең шар формасында булуы һәм әйләнүе сәбәпле планетаның бер урынында торучы кояш бу вакытта афык артына күчә, ягъни икенче ноктага күчә. Шулай итеп, төн көн белән, көн төн белән алмашына. Җирнең әйләнүе нәтиҗәсендә җирдә әкренләп кояш чыгу күзәтелә. Димәк, изге Коръән аятында телгә алынган сокланулар әледән-әле булып тора. Хәзер әйдәгез. 7-нче гасырда яшәүчеләргә планетаның шар сыман булуын,
космик җисемнәрнең орбита буенча хәрәкәт итүен, җирнең кояш тирәли әйләнүен һәм башка бүгенге көндә гыйлемле һәм заманча кешегә билгеле булган әйберләрне аңлатырга тырышып карагыз. Аларның реакциясе нинди булыр иде икән? Мөгаен көләрләр яки сезне сихерче дип атарлар иде. Хәер, тарихта мондый очраклар аз түгел. Галимнәргә үзләренең фәнни ачышлары өчен гомерләре белән түләргә туры килгән. Ул вакытта кайберәүләр раслаганча, изге Коръән Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әсәре булып тора. Ни өчен Аллаһ Тәгалә илчесенә халыкка уйлап чыгарылган булып тоелачак мәгълүматны җиткерергә тырышырга, танылган автор булырга мөмкинлек биргән нәрсәне уйлап табу, шул рәвешле иң күп сандагы дәвамчыларны җыю җиңелрәк булмас иде микән? Бәлкем, үз тәгълиматын уйлап тапкан башка теләсә кайсы кеше нәкъ шулай эшләгән булыр иде. Әмма Аллаһ Тәгалә илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм түгел. Бөтен нәрсәне бар кылучыдан алган мәгълүматның дөрестлегенә ышана. Шуңа күрә изге Коръәнне тануга караганда да мантыйкка ярашлырак карар юк. Анда хәзерге заман фәне белән исбатланган күренешләр тасвирланган. Бу галәмне бар кылган һәм күк җисемнәре хәрәкәт итә торган орбиталарны билгеләгән закончалыклар, тәртип урнаштырган мәрхәмәтле Аллаһ Тәгаләнең илаһи язмасы. Ә Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның язмасын халыкка тапшырган пәйгамбәр һәм Раббыбызның илчесе.